Hürmetli radyo dinləyicilər, ədəbi tapşırıqlarımızı davam etdirib, hazır sizni yazıcı Rafail Tuxvatulinning Yıldızım degan povesti bo'yicha ishlangan radio postanovkaning birinchi ulushini tinglarga chaqiramiz. Asar magnitofon tasmasini 1960-yilda yozib olingan. Rollarni boshqaralar: Gulzifa, Rashida Jihanshina, Davud, Vakil Zakirov, Munir, Azhar Shakir, Jihangir, Rinat Tajiddin, Xolida Fatima Kamalova, Asiya Najiba Ihsani, Hamdiyev Dilus İlyasov, Yıldız Masuda Xayrulina, olib boruvchi Shavkat Bektemir, rejissyori Labib Aytug'anov. Hay kızım, yedetmeli. Yılışkasına kalam, ikinci sileşiriz, gel mi? Aman ikinci. Bir sileşmesin, koydasın da çıkıp gidersin. Anne diyeyim, aytayım da, niye Yıldız deyip kuştağız isimimni? Niye mi? Niye şu? Kızım, niye başına koturasındır indi? Bar derslerini kora, min gittim. Aşesin kelsen estelde kaymak bilen kumaş var. Ya, gittim min. Git, eyde bar git. Ebe kızım, şulay aşılanıp uzatasın min deneyini? Özün iş, bir sileşmişsin. Jülerkeyim benim, niye sileşmeyim di? Kızım hazır sen derslerek mi korurga otur? Eğer bir sonra kalıp koytmasam, irkinlep sileşiriz ye mi? Ye, tezirek koyturga tırışıgaysa. Tırışırmın. Ya, hazır gel, gittim. Tышта қараңғы түсіп келейді. Gulzifa шығуға көкке көтеріліп қарады. Ay kızım, көңілләріне әллән işletip жибәрдің әлі сен өзіңнің нарасы сырауларың білән. Қойшынан бірлейінді көкке бір көтеріліп қарағанда yok. Әйтерсің вақыт демей. Әйтерсің вақыт әрәм. Шыннан да қойшаннан бірлі. Қойдал ол Yıldız? Ана ол. Ана екен. Niye arada şulay bar yıldızlardan alda balkıp delgirgen? Niye Yıldız deyip koştuğuz ismimni? Ey kızım. Gulzifa bir kızılый, bir bütünley akırın atlay başlay. Tağın kızılıydı. Sınğa kalmağayım deyip de aşığa ol. Şuluk vakıtta, mına şulay king bası ortasında, uyları bilen ikevden ikevgine uzağırak kalasında kileydi anın. Uylar bik yiraklarda eğleneler. Ул жәйгі кишләр Gulzifaның көңілінде мәңгі ұнытылмаслық болып сіңіп қалған. Урақ істерінде әтесі Ирақ басуға қона кетіп ішлейді де, күтмәгенде генә кишләтіп бір қойдып төшейді. Өзін сақал басқан, үсті башы тузанланған була. Әғәдәттә қырыс қына қараушан кішірек қыңғырт көзләре шондай яғымлы елтырыйлар. Уф, қызым, негәдер бик ардым әлі бүгін. Қадық сүткенә қабық та, Жәтірәк ятық болмаса deyip жүрген әнесі де кинәт жиңгіләйіп, көзге көрініп матурайып киті. Әтең тышта ашарға ярата deyip, басқыш түбіне аш яудық жейе. Gulzifa шул вақыт әнесінің нишмәтті түрініп, көкке қарап ята. Көк yüzü толы исәпсіз йылдызлар. Gulzifa әтисін искә төшердийсә, нәкъ менә шушы ишек алды күз алдына килә. Әтисенең карлыкканрак салмак тавышы ишетелгәндәй, борынга печән исе, тәмәке төтен исе килеп бәрелгәндәй була.
Әйе. Әтисенең инде дөньяда юклыгына һич кенә дә ышанасы килмәде аның. Ул елны Гөлзифа 7-нчене тәмамлады. Җәй көннәре эштә узалар. Дөрес, башта авыррак иде, ләкин хәзер Гөлзифа өлкән апалардан да калышмый. Яшьтәш кызлар арасында һич кайчан да беренчелекне бирми. Кой җирләргә сыйып бетәбез инде, кеше Гөлзифа. Армыйсың да, тармыйсың да. Асия, арыга вакыт юк бит. Арый башласам мин бригадир Шәрәфи абзыйга гына карап алам. Аңарга карасам, үземдә бөтен Татарстан болыннарындагы пешәне җыеп алырлык көч сизәм. Ул бар Шәрәфигә карап нинди кеш килсен? Сен бистәсе. Икенче эш менә. Асия, папусның уртасына гына җиткәнсең ич. Әйдәле, 1, 2, 3, без дә беткән кеш. Сиңа Гөлзифа җиннәр булышады. Бригадир кап-кара калын кашлы, бөтен йөзен диярлек баскан кап-кара сакаллы, һәр вакыт бераз ачулырак Шәрәфи абый һәр көнне кызларның эшен карарга килә иде. Ул көнне Шәрәфи абый районнан фотограф киләсен һәм алдынгы пешәнчеләрне рәсемгә төшерәсен әйтте. Фотограф килде. Һәм ул кызларның гаҗәпләнүләренә каршы тәкый улы Давыт булып чыкты. Давыт иде шул. Гөлзифа көнне Давытка ничек шыкланган иде бит. Давытның сөйләнә-сөйләнә рәсемгә төшерүе дә, ак тешләрен күрсәтеп көлүе дә, бераз мактануы да, барысы да урынлы, килешле тоелган иде аңа. Ул Давытны иң акыллы, иң башлы егет дип уйлаган иде бит. Әйе, шулай уйлады шул. Күңеленнән Давыт шикелле булырга, тырышып укырга сүз биргән иде бит. Әйе, болыннан кайтканда бу турыда Асиягә дә әйткән иде бит. Беләсең, Асия, иртәгә районга китәм. 8-нчегә керергә гариза бирәм. Шәрәфи абый рөхсәт итте. Алсалар укуның кадерен белер идем дә соң. Маршелле ничек белеп бетермәгәнмендер кебек. Әйдәме бергәләп барабыз, Шәрәфи абыйдан сора да. Китші, укымыйм мин. Кызларга нигә кирәк бар укуны? Җүләрләсин. Кызлар, кызлар. Яшьләр авылга керделәр. Гөлзифаның әнисе Халидә түти кызын каршыларга капка төбенә үк чыккан иде. Исәнмени, җаным. Кызлар, хушыгыз. Хуш, Гөлзифа. Әйдә, баргансыңдыр, чыккансыңдыр, ашың әзер. Яни, җаным, сагындым да инде сеңне. Аш янында Гөлзифа һич туктамыйча сөйләде. Әнис аны бүлдермичә генә тыңлый, үзе Гөлзифаны кунакны кыстаган кебек гел ашарга кысты иде. Аштан соң ана белән кыз баскыч төбенә чыгып утырдылар. Кызым, шулай ук мине ялгыз калдырырсың микәнни инде? Нигә ни? Укырга китәм дисең бит.
Niye yalnız kaldırayım diyeni? Быйылга гына калып торасыңмы әллә, кызым? Бер дә жүне өс башыңда юк бит әле синең. Дөресен генә әйткәндә, Гөлзифаның бу турыда моңарчы бөтенләй уйлаганы да юк иде. Әтиң исән булса иде. Бигрәк тә суга төшеп кенә югалгандай булды шул. Anne canım. Юк, укырга китә алмау өчен еламый иде ул. Бик сораса, әнисе җибәрми калмас иде. Ничек тә җибәрер? Шулай икәнне тел төбеннән үк аңлашып тора иде. Әмма аның бәгырен икенче бер нәрсә кинәт телгәләп үтте. Аның бит хәзер әтисе юк. Урам ай нурларына чумган. Караватка каршы тәрәзә аша туп-туры йолдызлар карый. Әнә, аның йолдызы да бар иш. Benim yıldızım. Ama taşlay бар yıldızlardan yaktıraq bulup maturu jimildiysin sen. Туктады. Nega bola ussağa мәлімін? Директор abi тизден біздің мәктеп урта мәктеп булачак деген иде бит. Жүләр, шундый чакта елап торырга ярыймысың? Сугыш бара. Кайчан гына гөрләп, шаулап торган болыннар, авыл урамнары тып-тын буп-буш булып калдылар. Давыт та фронтка китте. Гөлзифа көне буе эштә, ә кышкы озын кичләрдә сугышчыларга бирәйләр бәйли. Сугыштагы батыр егеткә дип, мин бүләкләр чигеп җибәрдем. Батыр куллар кисен җылынсын дип, тагын бер нишәне тегәрмен. Батыр куллар кисен җылынсын дип, тагын бер нишәне тегәрмен. Нишенчесе инде, кызым? 9-нчысы әни. Жылы кулларында тузарга язсын инде. 9-нчысы. Шуларның кайсысы аңа барып җитәр дә, кайсысын ул кияр икән? Кайсы булса да берсе барып җитәргә тиеш. Һәм әлбәттә бу бияләйнең Гөлзифа бәйләгән, Гөлзифа җибәргән икән, шунда ук белеп алыр ул. Әнә бит, һәр бияләйнең беләзегендә зәңгәр ифәк җеп белән ДГ хәрефләре чигелгән. Давытка Гөлзифадан дигән сүз бит ул. Менә хәзер шушы минутларда ни эшли икән Давыт? Ул да минем турда уйлый микән? Җүләр, анда ут эчендә ничек кызлар турында уйлый алсын ди ул? Эй, дөнья! Кемгә сугыш, кемгә туйлау? Нигә алай дисең әни? Соң, әнә Мортазаны гына күр. Председатель булдым дигәч тә, әле фирмадан кайтканда очраган иде. Авызыннан мишкәдән бөркелгән күк аракы исе аңкый җүлсезней. Кешеләр кан кыйсын, сабыйлар бер сынык икмәккә тилмерсен. Ә булар ишеп ятсыннар. Ят та юк кешедә. Яни алай дисең дә бик тырыша бит инде Мортаза абый. Көндән чаба. Тырыша үзе өчен. Кайтуларым, түземсезлек белән көтәрмен, һәм беренче кайнары буымны данлысына бүләк итәрмен. Һәм беренче кайнары буым. Тукталаны.
көнне Гөлзифа караңгылы яктылы конюшняда нәрсәдер эзләп ян лапаска кергән иде. Ике кешенең пышын-пышын сөйләшүен ишетеп калды. Бот ярым чамасы плащ салып җибәрәсе булыр чанасына. Һаман китә түгелме инде? Күп сөйләшмә. Ятасы да юк исыгына. Үзең беләсеңдер тагын. Ике бузау башы бер казанга сыймый ди халык мәкале. Буларның кемнәр икәнен Гөлзифа тавышларыннан ук танып алды. Мортаза белән амбарчы Сәгыйд алар. Нәрсә турында сөйләштеләр әле булар? Ятасы да йоклыйсы. Ниндидер бузау башлары. Бот ярым чамасы будай. Бот ярым? Бит амбарда хәзер будай чәчүлеккә дә бик тагы-тыгы гына калды. Менә ничек икән? Вөҗдансызлар. Иртәгә үк идарәгә барырга кирәк булыр. Районнан иптәш Хәмдиев та килгән диләр. Икенче көнне Гөлзифа идарәгә барып Хәмдиев белән сөйләште. Ул исә бу эшне тикшерергә сүз бирде. Айдан артык вакыт үткәч, Хәмдиев белән яңадан очрашырга туры килде аңа. Исәнмесез, Хәмдиев абый? Исәнме сеңлем? Абый, тегеләрнең эзләренә төшмәдегезме әле? Кемнәрнең ул? Шул безнең председатель белән амбарчының дим инде. Мин бит ул вакытта әйттем сеңлем. Каракны өстендә тоткан яхшы. Хәзер бик авыр мәсьәлә шул инде ул. Бик авыр мәсьәлә. Сеңлем, син бу арада эшкә салкын карый башлагансың икән. Ярамый бит алай. Үзең комсомолка. Анда безнең туганнар кан кыя, илнең язмышы хәл ителә. Ә син тыелда ятып, җиңүшне аякчыласың. Кара син. Аякчылам? Минме? Кем әйт аны? Син ала ярсыма. Безгә барысы да билгеле. Караны. Сугыш чорының законнары бик катгый. Гөлзифа баскан урынында катып калды. Шул ук көнне кич җыелыш булды. Җыелышта райком секретаре Мөнир Гарәпшин да бар иде. Җыелыш беткәч, Гөлзифа тизрәк кайтырга ашыкты. Бераз җир киткәч, артыннан кемдер килүен ишетте ул. Бу Мөнир иде. Менә ул култык таякларын шыгырдата Гөлзифаны куып җитте. Бераз сөйләшми бардылар. Җыелышта үзеңә су капкандай дәшми утыруың бер дә ошамады әле миңа, Гөлзифа. Миннән башка да сөйләүчеләр күп булды ич. Мөмкин булса, бер калам мичигын ачыктан-ачык сөйләшик инде, Гөлзифа. Ачыктан-ачыкмы? Һәм Гөлзифа барысын да сөйләп бирде. Председатель белән амбарчы турында да, Хәмдиев турында да бәйнә-бәйнә сөйләде. Бу сөйләштән соң атнавын көн чамасы үткәч, колхозга район җир бүлегенең бу хал сөре килде. Колхоз ревкомиссиясе белән бергәләп 3 көн буе ревизия ясадылар. Ревизиядан соң җыелыш булды. Һәм колхозчылар председатель белән амбарчыны эшләреннән алырга, фактларны ахрынча ачыклап, тиешле чара күрү өчен тикшерү органнарына тапшырырга дигән карар чыгардылар. Председатель итеп Шәрәфи, бригадир итеп Гөлзифа сайланды. Ул ел яз аеруча матур килде. Хәер, аның җылы җилләре суык кыш уртасында ук. Безнең гаскәрләр дәһшәтле көч булып, дошманның үз иненә бәреп кергән көннәрдә үк исә башлаган иде инде. Күңелләр һәр иртәне шул зур яз якынлашуын тоеп уяна торган булды. Радиодан һәр көн яңгыраган әлеге ягымлы чыңлау шул олы яз тантанасының якынлашып килүче аһәңге булып ишетелә иде. Менә ул шатлыклы көн килеп тә җитте. Илдә җиңү салютлар яңгырады.
günlerinin birisinde Gülzifa parıga sürülgen jirlerini ölçep yürüydi. Көзе нәрсәдер сизенгәндәй станция юлына төште. Станция ягыннан бер ат килә иде. Арбага бер солдат та утырган. Тагын кем кайта икән? Безнең авылныкы микән, әллә узучы гына микән? Туктале. Давыт бит бу. Давыт. Гөлзифа. Анырлыкта түгел сені Гөлзифа. Ара инде. Исәнме, саулы Гөлзифа. Исәнме, Давыт абый? Абый? Мондый сеңел кашын гидрак мәләк сәң абый булганга үкенерсең, ә? Тормышлар ничексең Гөлзифа? Алда яхшылыгына китәбез инде. Менә уҗаннар да әйбәт кенә чыкты. Һәм егетләр дә күбәйде диген, ә? Давыт кайтты. Башта гәүдәгә кечерәк күк тоелган иде. Алай түгел икән. Миңа караганда озынрак әле. Күзләре аның кара түгел икән лабаса. Чәчләре дә, кашлары да, сакал-мыек тикләре дә кап-кара. Күзләре соры икән. Азгына кыңгырт кайпалы, бик сөйкемле соры күзләр. Шулай да мин ничек? Кич идәрә утырышы булды. Хәмдиев тә килгән иде. Аны күрүгә үк уйлап куйды Гөлзифа. Рәхәтләнәбез генә икән бүген утырышып. Хәмдиевнең шул дилбегә буены тыгын тыңлар өчен өр-яңа күлмәген беренче мәртәбә киеп чыктымыни соң ул бүген. Көткәндер инде Давыт. Туктале, чыннан да көттем икән соң. Алар яңадан бер атнадан соң очраштылар. Ул көнне клубта яшьләр кичәсе булды. Давыт клубка килеп керү белән Гөлзифаның йөрәге еш-еш тибә башлады. Һәм ул үзе дә көтмәстән кинәт ташып киткән тыелгысыз бер шуклык белән дөпелдәтеп басып куйды да, салмак нәфислек һәм тинак дәртлелек тулы ишену белән бөтерелеп биеп тә китте. Бер вакыттан куаныч тулы күзләре егеткә туп-туры итеп тутырып, ләкин яшен тизлегедәй бер генә мизгел карап куярга да өлгерделәр. Бу мөлдерәмә куаныштан тыш тагын әллә никадәр яшьлек кайнарлыгы, никадәр сагыну, хәтта никадәр фидакарлык та, һәм шуларның барысын да бергә кушып, никадәр өзелеп сөю дә бөркелә иде бу карашта. Давыт та бу сагадан атлауга уртада биючи Гөлзифаны күреп, сихерләнгәндәй басып калды. Әйдә, Досия, чыгып кына кергәле. Шүсәнә чыкмый гали бик күңелле иш. Әйдә инде, Досия. Бигрәк тә бер кумында. Бер генә сул шалып керәсең инде. Бер капсаңыз миргытмассың. Әйдә алайса. Алар нәни кызчыклар да җитәкләшеп йөгерә-йөгерә чыгып киттеләр. Сез язучы Рафаэль Төхвәтуллинның «Йолдызым» дигән повесте буенча эшләнгән радиопостановканың беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше бүген 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 16 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Хәзер сезне язучы Рафаэль Төхвәтуллинның «Йолдызым» дигән повесте буенча эшләнгән радиопостановканың икенче өлешен тыңларга чакырабыз. Әсәр магнитофон тасмасына 1960 елда язып алынган. Рольләрне башкаралар: Гөлзифа, Рәшидә Җиһаншина, Давыт,
Vakil Zakirov, Münir, Әсәр Шакир, Жихангир, Ринат Тажеттин, Халида Фатима Камалова, Асия Нәҗибә Ихсани, Хәмдиев Дилүс Ильясов, Йылдыз Мәсуда Хайруллина, алып баручы Шәүкәт Биктимер, режиссеры Ләбиб Айтуганов. Ой, Гөлзифа жаным, бейіп тә қарадың. Әллә тағын? Біраз барғаш, Гүлзифа кімніңдір? Юк, кімніңдір түгел, нәқ менә Дауытның ашыға-ашыға үз артларынан атлауын тыйып алды. Асия, әйдәрі жәһәтірәк атлайықшы. Ой, Гөлзифа жаным, нишлеуің соң инде? Әллә ни булды сиңа бүген? Гүлзифа моннан 2 ел элек үз артыннан куган аяк тавышларын хәтерләп алды. Мөнир шулай куган иде бит. Инде менә арттан Давыт куып килә. Мөнир белән куышуы нинди күңелле, куып җиткәч тагын да күңеллерәк кенә булган иде. Хәзер нигәдер шүрләтә. Тизрәк куып җитсен иде ичмаса. Кызлар, нигә бик иртә кайтырга уйладыгыз әле? Һәм Давыт уртага кереп 2 кызны култыклап алмакчы итте. Ирәнгәнсең икән. Без алай култыклашып йөрергә гадәтләнмәгән шул. Бетте алайса. Кумасагыз менә яныгыздан гына бар идем. Без алай тешләмәгәнне кумыйбыз. Алар әкрен генә урам буйлап атладылар. Нәрсә булды соң? Асия ниндидер мөгъҗиза белән диярсең, кинәт кенә юкка чыкты. Бәй, кая китте бу Асия? Җир йыттым әллә үзен. Гүлзифа кире борылып ук китә дә башлады. Гөлзифа. Әу? Гөлзифа дим. Гөлзифа дим, беләсеңме? Син бит... Юк, үзең дә белмисеңдер әле. Син бит... Син нинди яхшы, бик тә яхшы бит син, Гөлзифа. Үзең дә белмисеңдер әле, Гөлзифа. Сөйләнгән бул әле. Флүрәң ишетсә менә. Ни сөйлисең син, Гөлзифа? Нинди Флүрә? Гөлзифа, үзеңнең никадәр яхшы икәнлегеңне үзең дә белмисең икән әле булай булгач. Сөйләнгән бу. Чыннан әгәр, Гөлзифа. Туктале, кая китте соң бу Асия? Әйдә, эзлик үзен. Әйдә. Һәм алар ул көнне сызлып таң беленгәнче, җырчы кышлар йокларыннан уянганчы Асияны эзләп йөрделәр. Урам тыгырыкларда алар үтмәгән сукмак калмады. Һаваларда алар эзләмәгән йолдыз калмады. Сукмаклар да, йолдызлар да Асияны табып бирмәделәр әлбәттә. Әмма 2 йөрәк һәр даим сайын бер-берсен ныграк табыша баралар иде. Тикмәгә генә Гөлзифа бу минутларны шул кадәр зарыгып, сагынып көтеп алмаган икән шул. Көннәр, айлар үтте. Давыт райүзәктә эшкә урнашты. Аларның мәхәббәте көчәйгәннән-көчәя барды. Алар көн сайын диярлек тау астындагы карт янки янында очрашалар иде. Сагындыңмы мине, Давыт? Бик сагындым, Гөлзифа. Сагынғансыңдыр инде. Әйткән буласың. Üzülüp сагындым, Гөлзифа. Һәр гашыйклар кебек алар да бу минутларда бәхет сәгадәт канатларында гына чалар. Бары тик сөю мәхәббәт дулкыннарында гына чайкалалар иде. Алар өчен дөньяда бер-берсенең кайнар сулышлары бар да, бер-берсенең кул җылысы бар. Татлы иреннәр бар да, шул иреннәр пышылдаган чиксез сөйкемле сүзләр бар. Гөлзифа. Беләсең нәрсә? Нәрсә? Нәрсә дип шуны әйтмәкче идем. Кайчан соң без бергә булырбыз икән, Гөлзифа? Бәй, менә бергә утырабыз ич инде. Юк, көлмәле син, Гөлзифа. Мин чынлап сөйлим. Соң менә чыннан да бергә утырабыз ич. Гөлзифа, кайчан соң без бергә тормыш корып җибәрбез? Мин артык түзә алмыйм. Синнән башка бер генә минутта тора алмыйм мин, Гөлзифа. Белмим шул, Давыт.
Бер дә уйлаганым юк әле минем бу турыда. Нигә сузарга, Гөлзифа? Әгәр син сүзеңне әйтсәң, мин бүген үк әтиәнинең ризалыгын алам. Син дә нең белән сөйләш. Нигә сузарга, Гөлзифа? Суза башлагач булмый ул аннары. Гөлзифа дим. Әйт инде сүзеңне. Белмим шул, Давыт. Белмим. Эх, Гөлзифа. Бигрәк тә яратам шул мин сине. Әгәр андый мондый үземә була алмый калсаң, нишләрмен мин белмим. Белмим, туйсалмамдыр. Дөньяда яшәүнең ни яме кала миңа аннары. Гөлзифа дим. Әйт инде сүзеңне. Ичмасам уйларга вакыт бир, Давыт. Менә рәхмәт. Иртәгә шушы вакытка кадәр ярыймы? Ярый, Давыт. Бер көнне карт янки егет белән кыз авызыннан бөтенләй ят сүзләр ишетте. Хатыным минем. Ирем минем. Гөлзифа, кая тору ягына килгәндә, без булай итәрбез. Үзебезгә йорт салырбыз да башка чыгарбыз. Үз нигезебезне булдырабыз. Төп йортта калырга әнекәш үсеп килә. Аңарчы менә картларның күңелен күрер өчен бер ай бездә торабыз. Аннары үз өебез өлгергәнче, сез дә үз өебез өлгергәч, әби дә безгә күчәр. Алай бик әйбәт булыр иде бит. Ай, тиз генә исалулары. Әлләкме әйтмешли, муклисе дә чыплыйсы гына түгел бит. Тырышсак, барысы да булыр, Гөлзифа. Ансы шулай. Ә син соң гел шулай көн сайын 9 чакрымнан кайтып килеп йөрерсең микәнни? Минме? Юк, Гөлзифа, алай йөрүдән тәмам туйдым инде. Кавышкач та көне буе синнән аерылып торыр хәлем юк. Тотам давылга кайтам. Нигә? Гарип гырабә түгел лә мин. Тынчы бүлмәдә саргаеп утырганчы, саф һавада эшләрмен, басуда. Тaqi абзый да, Кәримәт тәй Халидә түти дә яшьләрнең теләкләренә каршы килмәделәр. Ләкин ике яктан да сүз береккәндәй, хәзергә үк ашыкмаска, һич югында көзгә кадәр көтәргә киңәш бирделәр. Егет белән кыз аларны башларын иеп кенә тыңлап тордылар. Һәм шул кичне язылышып та кайттылар. Барысы да яшьләр уйлаганча, алар теләгәнчә генә булып тормады торуын. Давыт әтисе белән бик кат сүзгә килгән икән дип сөйләделәр. Тaqi абзыйның да яшьләрнең картлар киңәшен тотмыйчы, астыртын гына язылышып кайтуларына бик каты җене каткан икән диделәр. Озын телләр бу эшкә Мортаза да катнашкан дип сөйләделәр. Имеш Мортаза Давытка Казанда торган Хәбибулла Кәбиев кызын Зөлхәбирәне димләгән. Тaqi абзый шәһәр кудасы булуга исәп тоткан. Кыскасы, имеш-мимешләр күп булды. Шулай итеп, аларның кавышу көннәре шактый гаугалы башланып китте. Аның карау Давытның кайтуын колхозда бик хуплап каршыладылар. Ул уракка төшкәннән бирле ярдәмче комбайнчы булып эшли. Ләкин кәгазьдә генә шулай йөртелә. Чынлыкта исә комбайнга үзе баш иде. Давыт! Гөлзифа! Ин үстергән байлың бер тегин дә түкми шәшми җыеп алам мин аны. Киләлем дә каршы. Кит дим, юрганамна, кит. Карчык дим. Сиңа бу участогың өчен өстәмә түләде әле. Сиңа да кардым. Хезмәт көнне 3 килодан бирергә тиешләр. Еллар гына имин торсын да, таза саугына булыйк. Барсы да булыр. Әлбәттә. Дигәнә кызгыннар гына бик каңгылдый башлады анда. Куркыта алмаслар. Нигә бит? Әлбәттә. Белмим, нәрсә җитми торгандыр инде аларга. Бу кызуыш көннәрендә Давыт белән Гөлзифа өйгә дә кайтмыйча кырда кунып эшләделәр. Гөлзифа.
Инде 10-ны бетергәч, без Казанга укырга китәрбез. Давыт, шәһәрдә эшләмичә тору бик авыр булыр бит. Алай булса эшләп укырбыз. Давыт, Йоклап инде Гөлзифа. Давыт, әнә минем йолдызымны күрәсеңме? Күрәм. Урынында икән әле, урламаганнар. Давыт, әйдә ул йолдыз моннан соң икебезнеке дә булсын. Яме? Эй, хыялыем мине. Тормыш булгач, өйдә табак савыт шалтырамый калмый диләр. Бу сүзләрне әлдән-әле бер-беренә этле-мәчле ырылдашып алырга ярата торган гаиләләргә карата әйтүдән бигрәк, нигәдер киресенчә шундый тату, күзгә күз карашып кына яшәгән ир-хатын турында ишарак кабатлыйлар. Янәсе, кеше алдында алай бик сөешеп, сыйпашып кына яшәгән күп булып кылангач та, сез генә белмисез. Янәсе, аларның да була бер-берсенә бүре булып улаган чаклары. Мондый сүзләрдән Давыт белән Гөлзифа көләләр генә иде. Шулай да бер ямсыз кич Гөлзифаның хәтерендә мәңге сакланыр. Ул кичне Давыт өйгә бик соң кайтты. Нигә бик соң кайттың? Гөлзифа, китәм мин авылдан. Әйдә китик без моннан. Бу нәрсә булды, Давыт? Нигә алай дисең? Әйдә сал өсләреңне. Син шуны әйт әле миңа. Мин җәй буе көнне төнне белмичә актык кешеләре белән эшләп йөрдемме? Әллә вакытымны шарсыгып кына үткәрдемме? Нигә алай дисең, Давыт? Нәрсә булды соң? Юк. Әйт әле син, әйт. Менә кызык. Кем әйтә әле сине шар сугып йөрде дип? Газетларда килмәктәп яздылар бит үзеңне. Алайса тагын шуны әйт. Син дә менә кара көздән бирле янып киеп, арып, әлсерәп, шундый корылык елында да күзгә күренерлек уңыш үстереп йөрдеңме? Әллә бөтен төшең җитү түгәрәк булып, хызур кылу өчен генә шул кадәр талпындыңмы? Тукта әле, Давыт, ниләр сөйлисең соң син? Берни аңламыйм. Шишнәр өстеңне. Хәзер самавыр яңартам. Кирәкми. Сораганга гына җавап бир син. Ни сөйлисең син? Кем инде майна шыдый алмаганнан эшләп бирсен ди? Юк, артык түзә алмыйм. Җитте. Мондагы түрәләрнең җикеренүләренә ничек тә түзәр идем инде. Бу Хәмдиев килгәндә идарәгә чакырып кертеп кычкырып маташа. Капитализм калдыгы фәлән, фәсмәтән. Ни хакы бар аның? Исең китмәсеннәр шул кадәр. Аның ише. Ул үзе калдык. Кил әле, Гөлзифа. Утыр әле, сөйләшик әле. Тиздән безнең балабыз була. Бала тудыргач аны ашатырга да кирәктер бит. Шуннан без бит урта мәктәпне тәмамлап, институтка керергә, син агроном, мин инженер булырбыз дип хыяллана идек. Алдыбызга шуны максат итеп куйдык. Нигә бу максатыбызны коры хыял гына итеп калдырырга? Ирешә алмаслык хыял түгел бит бу. Ләкин авылда ятсак булмый. Юк, булмый. Үзең беләп кара, Гөлзифа. Безнең бергә тора башлавыбызга бер җәй, бер көз, бер кыш, бер яз үтте. Яңадан җәй үтеп бара. Шушы вакыт içində әлеге максатыбызга таба күпме генә алга атлый алдык соң. Атларсың бик. Аңла әле син, Гөлзифа. Аңлыйм да бит. Бик кыен булыр шул шәһәрдә урнашулар. Менә булай итәбез, Гөлзифа. Башта мин үзем генә китәм. Урнашып, квартир якларын җайлагач, сине дә алдырырмын. Бәлки, әби дә күчәр. Хәбибулла абзый квартир табып бирергә ярдәм итәм диде. Башта Давыт атна сайын диярлек кайтып йөрде. Хатларында бик еш яза иде. Кайткан сайын юл капчыгында күчтәнәче, телендә берәр яңалыгы була иде. Гөлзифа да китәргә тәмам күнгән иде инде. Әмма күңеленең әллә кайсы гына бер җире бу китүгә карыша. Китәренә нигәдер бик ышанып та җитми иде. Давыт та сирәк кайта башлады. Тел кашырга яратучылар күңел рәнҗеткеч әллә нинди сүзләр дә ишеттерә башладылар. Имеш, Давытның Гөлзифаны ташларга йөрүе бу. Чөнки аның шәһәр кызына өйләнергә нияте бар. Имеш, туачак баланы да
минеке түгел дип әйтәсе килә икән. Гөлзифаны больницага озаткан көнне үк Давытка телеграмма сукканнар иде. Ләкин Давыт нигәдер кайтып өлгермәде. Баланы иг алып кайткан көнне дә Давыт юк иде. Кызым, булмый бу булай. Жүннегә түгел бу. Үзең барып кайтмыйча ярамас ахыры. Ай, белмим шул әни. Ничек инде? Барып кайт, кызым. Бу ни хәл инде бу? Җаны бар микән, ул кияүнең юк микән? Караны, ныклап сөйләш. Хәбибулла Кәбиев йортын Гөлзифа бик тиз тапты. Аңа ишекне аллы-гөлле бизәкле озын халат кигән бер кыз хатын ачты. Гөлзифа алгарак узды. Бүлмә эчендә диванда юан гына бер хатын утыра иде. Катлы-катлы симез ияк селкенде дә, кызыл иренле авыз төкеркләр шәшә-шәшә рәнҗеткеч сүзләр сипте. Ах, ул сүзләрне ишетмәсә иде Гөлзифа. Гөлзифаның йөзенә кинәт кенә шакшы су китереп сипкәндәй булды. Ул кисәк кенә борылды да, башын югары, горур тотып ишектән чыгып китте. Көн аяз, кояшлы иде. Юл ташлар өстеннән бөтерелә-бөтерелә гөрләвекләр ишелтерә багалар. Асфальт тротуарлардан җиңелчә пар күтәрелә иде. Көне дә бөтен дөньясы да томанга чумган иде. Кешеләр шул томан эченнән каяндыр түбәннән йөзеп килеп чыгалар да, шунда ук күздән югалалар. Тагын күренәләр, тагын каядыр чумып юк булалар. Әнә шул томан эченнән бер күренеп, тагын югалып торган йөзләр арасыннан бик таныш йөз дә күзгә чагылды. Давыт иш бу. Гөлзифа. Давыт. Гөлзифа, әйт әле яшәмичә генә, дөресме? Нәрсә дөресме? Баланың әтисе Мөнирмени? Әйт дөресен, Гөлзифа, яшермә. Давыт Гөлзифаның кулларыннан тотмакчы булды. Гөлзифа шунда ук кулын тартып алды. Ләкин гаҗәп, анда бу хәбәр баягыча һич тә ярсу уятмады. Киресенчә, ул үзен ничектер җиңеләеп киткәндәй сизде. Менә хәзер аңлашырлар, сөйләшерләр дә, барысы да ачыкланыр. Бу коточкыч мәкерле гайбәттән ул бер юлы арыныр, һәм барысы да үз эзенә төшәр кебек тоелды аңа. Әллә чыннан да ышандыңмы син Давыт шушы гайбәткә? Андый сүзне ишетү бик авыр бит ул. Әллә миңа җиңелме? Юк әйт әле син, Давыт. Чыннан ук ышанасыңмыни шушы әшәке гайбәткә? Давыт бу тавыштан бер юлы берешеп, кечерәеп калгандай булды. Шул мизгелдә үк аны ике яктан ике кул култыклап алдылар да, җилтерәтеп каядыр сөйрәделәр. Поездга кайчан утырды да, кайчан кайтып җитте соң Гөлзифа? Станциядән җәяү генә кайтты икән, әллә берәр ат җырадымы? Әллә югыйсә шәһәрдән үк тәпи-тәпи атладым икән? Идарә янына узып барганда, аны чакырып алдылар. Бу Хәмдиев иде. Ай, бригадир иптәш. Хезмәт дисциплинасының башлап үзең бузып йөрисең. Былай йөрсәң, бригада нинди тәртип булсын ди? Беләсез бит, мин декретный ялда. Беләм. Ләкин син бригадир. Югары дисциплина үрнәге күрсәтергә тиешсең. Идарәдән рөхсәт алып китәләр аны. Сез мине нигә чакырткан идегез? Менә акт. Синең күксагыз чәчүлекләрен җинаятьчелектә һәлак итүең турында. Укып куй. Иптәш Хәмдиев? Монда тагын берничә пункт өстисе бар. Нинди пунктлар ул тагын? Беренчедән, бу культураларны игә белмәвемне мин алдан ук әйттем. Язга чыккач кына көчләп тактыгыз. Икенчедән, бригаданың иң яхшы будай җирләрен шушы культура белән биләп, никадәр будайдан мәхрүм калдык. Акытта буларны да күрсәтергә кирәк булыр. Акланырга маташасыңмы? Барып чыкмас. Аннары менә монда нәтиҗә өлешендә турдан-тур язып куярга кирәк. Моннан соң алай тик томалга күп итеп безгә теләсәр инде культура игәргә план җибәрмәсеннәр. Сыныйк, иләник, аннары күз күрер. Күксагыз безгә әнә шул турда бик ачы сабак бирде дип язырга кирәк. Шуларны истәгәч, мин кул куям. Балары турында тиешле урыннарга үзең язарсың. Фәлсәфә сатып утырасың юк. Әйдә тиз бул.
Юк. Бу килешмен кул куймыйм. Куймыйсыңмы? Куймыйм. Әле син район оешмаларын өйрәтергә тотындыңмы? Югары оешмаларның күрсәтмәләрен шулай үтәсеңме син? Өйрәтерме мин сине? Тыңлыйм. Иптәш Гарәпшин, бу сезме әле? Исәнмесез, саумысыз? Сәламәтлегегез ничек? Кайтуыгыз белән сезне. Кайтуыгыз белән. Без бик шатбыз, бик шат. Тыңлыйм, Мөнир Сафиевич, тыңлыйм. Әйе. Юк. Туктагыз. Мин бит Хошыгыз. Демәк, кул куймыйсыз? Мин үз сүземне әйттем шикелле. Хушыгыз. Карагыз аны, исегезгә төшәр. Югарыдан килгән күрсәтмәләрне мин сине... Күрсәтмәләр? Юк. Чын күрсәтмәләр. Мондый булмый, иптәш Хәмдиев. Уйлар. Ләкин Гөлзифага ашыгырга кирәк. Тиздән җыелыш башлана. Гөлзифа клуб урамына кергәндә, клуб янына Победа машинасы килеп туктады. Кем икән? Әллә Мөнир үзе килгәнме? Яр Гөлзифа вакытында килеп җитте. Иптәшләр, сүз партбюро секретаре һәм агроном Гөлзифа иптәш Каримовага бирелде. Иптәшләр, әле генә без председателебез иптәш Булатовның докладын тыңладык. Сезнең кайберләрегез бәлки докладта саннар бик күп дип уйлагандыр. Ләкин алар һич та ялыктыргыч саннар түгел. Берсеннән-берсе мавыктыргыч, һәрберсе күңелдә ниндидер куанычлы очкын уятып җибәрә торган саннар. Кайчандыр мин бригадир шатларда председательнең эш көне ибрынча йөреп, кешеләрне эшкә чакырып, өндәп, үгетләп, еш кына сүзгә килешүләр белән башланып китә торган иде. Колхозчылар Гөлзифа сүзләрен йотлыгып тыңлыйлар. Президиумда утыручы райком секретаре Мөнир Гарәпшин Гөлзифага сокланып карап ала. Кара ничек күңелләрне эретерлек итеп сөйли. Колхозчылар да яраталар үзен. Ә бит бу хөрмәтне ул тырыш хезмәте белән, тынгысыз күңеле белән яулап алды. Мөнир яхшы хәтерли, аңа яла ягучылар да булмады түгел бит. Бу җаваплы постта эшләүнең беренче көннәр иде. Аның янына Хәмдиев керде. Рөхсәт итегез, иптәш Гарәпшин. Эгез. Иптәш Гарәпшин, мин менә акт китердем. Бу актта Гөлзифа Каримова турында язылган. Үзәрен әйткәндә, Гөлзифа Каримова политик яктан тотаксыз. Нидән гыйбрәт инде аның политик танаксызлыгы? Беренчедән, югары оешмаларга карата политик дөрес булмаган караш. Икенчедән, оборона әһәмияте булган күксагы чәчелүкләрен җинаятьчил һәлак итү һәм башкалар. Тагын гаиләсендә... Нәрсә гаиләсендә? Менә шул. Һәм Хәмдиев Гөлзифаның гаилә фаҗигасын сөйләде. Мөнир Гөлзифаның Давытка булган саф мәхәббәтен бик яхшы белә һәм яшерен батырын түгел, бераз көнләшә дә иде. Давыт армиядан кайтып, райүзәктә эшли башлагач, Мөнир аны табигый рәвештә бик җентекләп күзәтә, сыный торган булды. Шушы кадәр зур мәхәббәткә лаек микән соң бу егет? Төскә буйга бик чибәр, зифа, үзен шактый тыйнак һәм әдәпле генә тота. Яхшы ук зирәк тә бугай. Ләкин... Юк, шулай да ошап бетмәгән иде бу егет Мөниргә. Кайсы ягы беләндер Гөлзифаның зур һәм саф мәхәббәтенә бик үк лаеклы түгел кебек тоела иде ул. Мәсьәләнең менә бу ягы да бар бит. Халыкта бик әшәке сүзләр йөри. Каримованың гаилә әхлаксызлыгына сезнең исемдә буяп сөйлиләр. Имеш баланың атысы Давыт түгел, имеш сез икән дигән хәбәрләр таратканнар. Шуннан Мин мондый әшәке сүзләргә чик кую өчен, сезнең авторитетка тапшырмау өчен кискен чаралар куллану кирәк дип таптым. Бик шаярмасын алай. чыгып кит bundan хәзер үк. Ничек? Чыгып кит. Кабахәт. Мөнир кабинетка сыйыша алмагандай кызу-кызу йөрнергә тотынды. Кеше язмышына карата никадәр котышкыч җиңел караш. Җомагылов бер кул итәүдә Гөлзифаны герой ясамакчы,
Идрисов бір қол итәүдә Гөлзифаны душман итмәкче. Ни генә булмасын, нинди генә күңелсез каршылыклар тормасын, Мөнир Гөлзифаны яклаячак. Бездә онытылды. Бүген кемнәр кайдашларга тиешлеге радиодан гына хәбәр ителә. Кичләрен көндәлек эшкә йомгак ясап, радио киңәшмәләр үткәрелә. Иптәш Булатов, колхозның партия секретары турында сезнең фикерегез ничек? Беләсезме, Мөнир Сафиевич, әгәр ниндидер сентиментальлек, бер тилелек дип карамасалар, мин һәр көн иртән гыйбадәткә килгән кебек Гөлзифа апа янына килердем дә, аның алдында маңгаем җиргә тигәнче башымны яр идем. Ихлас теләгән. Юкса булай бит. Мин бирегә әзергә хәзер диярлек кенә килдем. Гөлзифа апа никадәр авыр юллар аша колхозыбызның шушы көннән-көн чәчәгә табаручы бүгенгесен хәзерләп килгән. Никадәр бетмәс төкәнмәс түземлелек һәм тирән ышаныч белән көрәшеп килгән. Бик зур бурычлы без аның. Бик зур бурыч. Беләсез. Басуга, парадка 2 трәмне сабан җигеп чыгулар. Трактор юллап МТС бусагасын таптауларда юк инде хәзер. Күпчелеге урта белемгә ия булган егетләр колхозның үз тракторларына утырып җирен эшкәртә. Чәчүен чәчә, ягулыгын да машина ташый. Председательгә рәхмәт. Эшне шундый итеп куйган өчен Җиһангир, рәсемгә әйткәндә мин сезгә шанта итмәгән идем, ләкин бәхеткә каршы ялгышканмын. Мөнир абый, минем хәзер бер генә теләгем бар. Гөлзифа шикелле булырга. Аның шикелле горур, намуслы булырга. Авырлыклар каршында баш имәскә. Бит карагыз, нинди генә авыр булмас, ул алга омтылды, укыды, агроном булды, партиягә керде. Беләм, Җиһангир, һәм сезнең белән бергә Гөлзифа алдында минем дә баш ясым Шулай килә. иптәшләр. Уйлый башласаң, күп, бик күп алар. Колхоз авылына илебезнең якты киләчәккә таба куәтле адымнары белән бергә килгән шатлыклы үзгәрешләр. Җыелыштан соң Гөлзифа белән Мөнир ишектән чыгуга, машинадагы кызлар кулларын былгый-былгый шаулашып алдылар. Рәхмәт Җиһангир. Барыгыз бар, мин җәябенә кайтам. Мәйле генә Yaşlarımın yaptıları kumluna yaptı minem. Yaşlarımın yaptıları kumluna yaptı minem. Bakşada günler kırık şaşağa yaşladım. Bakşada günler kırık şaşağa yaşladım. Yaşlarımdan gelişerse günler yaşasın bugün. Yaşlarımdan gelişerse günler yaşasın bugün. Безнең председатель характерлы егет. Бер дә ике сөйләшеп тормас. Күрәм. Ярый Гөлзифа. Авыр булса сынатмагыз инде. Сынатсак, безнең баш бетәмени синеке иш. Әле син шулаймыни? Уйнама, абзаңның башына ала җиңелгә җитә алмассың. Апаң да бирешә торганнардан түгел. Ярый. Сау бул Гөлзифа. Хуш, Мөнир. Кемне күздә тотып әйтте икән соң Мөнир? Авырлыклар мондыйларның канатларын бик тиз сындыра. Давыт турында әйттем икән. Бигрәк тә инде канаты сынган кышка охшаган иде ул вакытта Давыт. Нәрсә яшәргә? Минем үземнең дә әллә ни артык җирем юк иде бит. Бер нәрсә дә кызыксындырмый. Аз гына да күңелем кузгалмый иде ич.
Әллә бармы бу фани дөнья, әллә барысы да аст-өскә килеп җимерелеп беттеме? Гөлзифа үзе дә яшиме бу дөньяда, әллә инде хәзер ул үзе дә юкмы? Барыбер иде. Булары барыбер. Ләкин бөтен зур дөньясында бар нәрсәдән өстен, бар җаннардан да җанлырак, барсыннан да кадерлерәк бер җан бернигә карамый һаман да яши иде. Ул аның йөрәк парәсе Йолдыз. Эй, Давыт, Давыт. Гөлзифаның күңеле әрни. Нәрсәдер эшләргә, ниндидер чарасына керешергә кирәк икәнен дә белә. Ләкин үзе нәрсә дә булса эштәрлек хәлдә түгел иде әле. Нәкъ менә шушы көннәрне Гөлзифа зәңгәр конвертлы бер хат алды. Дәфтәр битенә тәгәрәп торган бик ачык хәрефләр белән язылган кыска гына хат иде ул. Исәнмесез, Гөлзифа. Бу хатны сезгә иң яхшы теләкләр теләүче, үзегез белмәгән, ләкин сезне шактый әйбәт белүче берәү яза. Бу хатны сезгә иң яхшы теләкләр теләүче, үзегез белмәгән, ләкин сезне шактый әйбәт белүче берәү яза. Беләм, сезгә бу көннәрдә бик авырдыр. Ләкин ниндидер алама бер болыт кисәге каплаганга карап, кояш яктыртудан туктамый. Нинди генә әшәке бураннар дуламасын, язның килүен туктата алмый. Болыт кисәге таралып юкка чыгар. Бураннар дулап маташыр да туктар. Кояш елмая бирер, матур язлар килер. Хәер, сезгә бу турыда артык сөйләп торуның кирәге дә юк. Моңа сез үзегез дә чын күңелдән ышанасыз. Шулай да башыгызны югарырак күтәрегез, Гөлзифа. Сезгә иң изге теләкләр теләп калучы таныш булмаган дустыгыз. Сезгә иң изге теләкләр теләп калучы таныш булмаган дустыгыз. Кызык, үзе таныш булмаган, үзе дус. Кем булыр бу? Ничек дияле? Ниндидер бер алама болыт кисәге каплаганга карап, кояш яктырудан туктамый. Ие, кояш яктысын капларга мөмкинме соң? Инде менә югары ташлар утлары да күренмәс булды. Шушы урынны күтәрелүгә үзләренең түбән ташлар утлары да җимелди башлар. Тукта. Гөлзифа нәкъ шушы җир буенда теге елны Давыт белән очрашкан иде бит. Ие. Ул көнне Гөлзифа югары ташлар бригадасыннан кайтып бара иде. Әйдә, Гөлзифа, утыр. Алып кайтам үзеңне. Рәхмәт. Аякларымнан зарланганым юк. Гөлзифа, ичмаса менә шул ялгыз чыршыга кадәр генә булса да утырып бар инде. Юк, Давыт, кирәкмәс. Җәяү генә кайтам. Эх, Гөлзифа. Беләсеңме? Беләсең, Гөлзифа, мин бит бу машинаны сиңа багышлап ясадым. Сине утыртып шушы юллардан әйләнү турында хыялландым мин. Ничә еллар буенча хыялландым. Гөлзифа, һич югында бер генә җир буе утырып бар инде. Юкка тырышкансың, Давыт. Гөлзифа, бер генә минутка. Нәрсә син? Нишләүң бу? Гөлзифа. Җибәр. Кайтырга чыгам. Гөлзифа. Гөлзифа, тотып кыйнасаң иде син мине. Җиңелрәк булыр иде миңа. Һич югында әнә шул әшәке гайбәткә ышанганым өчен тотып кыйнасаң иде. Белмим шул, Давыт. Бары тик шул гайбәт кенә сәбәпче булды микән соң? Булгандыр инде. Уйлый башласам йөрәкләрем бишкә ярыла. Һич нәрсә аңлый алмый башлыйм. Бәлки, Гөлзифа,
Ансы беләм, сорарга хакым да юк. Шулай да, бәлки, гафу итәрсең, Гөлзифа? Юк инде, Давыт. Бер киселгән икмәк кире ябышмый. Хуш. Шул ук көнне кичен Йолдыз зурына бер курчак тотып кайтып керде. Кызым, каян килде сиңа бу курчак? Бер абый бирде. Шундый кызык абый. Үзе зур-зур, үзе кичкенәләр кебек елый. Бигрәк кызык абый. Кызым. Иртәгесен Гөлзифа Давытның каядыр еракка, Амур ягына киткәнен ишетте. Нәкъ менә шул көннәрне аңа таныш булмаган дустан тагын хат килеп төште. Ни куәтле, ни кадәр көчле ул кеше. Табигатьтә оннан да өстен көч юк. Нәрсә шул кадәр куәтле, шул кадәр өстен итә соң аны? Минемчә, мәхәббәт. Тормышка булган мәхәббәт, туган илгә мәхәббәт, гашыйк кешегә мәхәббәт. Булар өчесе дә бер-берсе белән бик тыгыз бәйләнгән. Әгәр гашыйк кешенең тормышка мәхәббәте, туган илгә мәхәббәте синдәгедәй көчле икән, бу лаек мәхәббәт, тигез мәхәббәт. Бары тик шул чагында гына олы мәхәббәтнең заяга сарыф ителүенә юл калмый. Әнә шундыйлар тормышта иң бәхетле, иң көчле кешеләр. Беләсеңме, Гөлзифа, мин дә бит синең олы мәхәббәтеңә лаек булу өчен никадәр каршылыклы юл үттем. Һәм инде үзем өчен шактый зур булган җиңүләргә дә ирештем. Мин буларны хәзер горурлык белән әйтә алам. Шулай да әле мин синең олы мәхәббәтеңә лаек булам. Синең дә мине сөя алуыңны өмет итәрлек дәрәҗәдә түгел. Ләкин мин моңа ирешәчәкмен. Әнә шуннан соң инде син дә таныш булмаган дустыңның чын исемен белерсең. Нинди тылсымлы ки булды соң бу. Бер туктап торган күк була да, күптә үтми, әлеге шагыйрьләр уйлап чыгарган күңел кылларын яңадан яңача чиртеп, моңгына тагын яңгырый башлый. Бик таныш та, моңарчы ишетелмәгәндәк. Менә юл чаты. Нәкъ шушында бит инде Гөлзифа Мөнирнең тулып җиң күтәрә төшеп, бияләй беләсен кайтарып карады. Кыш иде. Институтның соңгы курслары. Шыгырдап торган салкын көн. Абый, казгызда эшләр ничек бара? Алда бил, Гөлзифа. Бик яхшы инде алай булгач. Менә Хәмдиев кенә. Нәрсә Хәмдиев? Нишләп әтәсең хәзер үзе исән аманмы? Ул хәзер умарталар бага. Тирәләреннән үтәр хәл юк. Кортлар да үзе кебек чагырга гына торалар. Үткән елдан персонал пенсия биргән эшләре дип сукрарып йөри. Мин иң җаваплы урыннарда эшләгән кеше дим. Адамны Мәскәүгә язмага җире калмады буга инде. Әнә бит. Һаман кемнәрнеңдер башын катыра. Ай-ай. Әле аякка тарахан кирә башлады.
Һәм Мөнир сиздермәстән генә Гөлзифаны чанадан төртеп төшерде. Гөлзифа да җавапсыз калмады. Әле алаймы? Менә сиңа. Менә. Ой, Гөлзифа. Бер дә шик күрмисең. Ат башкадыр кар кәстәңгәч белән башка тындырдың. Аяле, бик салкын була башлады. Тылсымлы бияләйне киеп җибәрик әле. Ай, бигрәк кадерле бияләй ахры бу. Күкрәк сәсендә генә иртәсең. Бик кадерле. Фронт истәлеге бу. Мин ул бияләйгә гашык булдым. Әлбәттә, бияләйнең үзенә түгел инде. Аны бәйләп җибәргән кызга гашык булдым. Кая. Карыйм әле шул сихерле бияләйне. Минем уемча, бу бияләйнең хуҗасы дөньядагы иң чибәр, иң саф күңелле, иң изге бер җан булырга тиеш. Ходаем, бу бит минем бияләй. Янәк үзе. Беләзек турысында эчке яктан ДК хәрефләре чигелгән. Инде менә чәчләремә шалтырып бара. Һаман да бу бияләйләр минем өчен бик кадерле. Алар бит минем яшьлек хыялым. Мөнир, беләсеңме, бу бияләйне... Нәрсә? Синең бу бияләйең кебек, минем дә яшьлек хыялым бар иде. Күктә минем үз йолдызым бар. Шушы йолдыз ничә еллар буе хыялы юлдашым, хыялы сирдәшем булып тора. Гөлзифа авылга кергәндә, авыл йоклый иде. Тәрәзәләрдә утлар сүнгән, бары аргы баштагы бер генә өйдә ут күренә. Әни, йолдызым йокладымы? Әкрен. Әле генә йоклап киттең. Әнием белән сөйләшәсе бар дип бик озак йокламыйча ятты. Кызым, йолдызым минем. Әле баягына Мөхлисә бер хат кертеп чыкты. Бик ашыгыч хәбәр ахры. Ни булды икән? Таныш булмаган дус. Аның хаты. Гөлзифа, мин сезгә кем икәнлегемне белдерергә, үземне азмы күпме лайык дип санарга батырчылык иткән идем инде. Ләкин сезне иптәш Гарәпшин белән бергә күрүдән моңа әле лайык түгел икәнлегемне шунда ук аңладым. Сезнең бу дуслыгыгыздан ниндидер мәгънә чыгарга һич җыенмыйм. Шулай да бу миңа әле үземнең олы мәхәббәткә лайык түгел икәнлегемне аңларга җитә калды. Мин сезгә беренче хатымны җибәргән көннәрдән алып шактый еллар үтте. Таныш булмаган дустыгыз дип яздым мин ул чакта ук. Ләкин шунда бу дустыгызның үзен күрсәгез, сез нәрсә дияр идегез икән? Чөнки мин бөтенләй үсмер малай гына идем ул чакта. Колхоз авылының шактый авыр еллары иде ул. Шул вакытта да сездәге бетмәс тикәнмәс ышанычка, сездәге ихтыяр көченә, эшегезгә чын күңелдән бирелгәнлеккә сокланып бетә алмый идем. Үземнең бар көчемне, белемемне, сәләтемне сезнең кебек үк халык бәхет өчен багышларга шул чагында ук бар үсмер чак дәртем белән ант иттем. Менә бүген шул антымны үтәүдә азмы күпме уңышка да ирештем кебек тоелды да, сезгә үземнең кемлегемне белдерергә батырчылык итәм. Таныш булмаган дустыгызның таныш дустыгыз булып калуын рөхсәт итәрсез дип өметләнүче Җиһангир. Таныш булмаган дустыгызның таныш дустыгыз булып калуын рөхсәт итәрсез дип өметләнүче Җиһангир. Нәрсә бу? Җиһангир, тилекәй. Юк, чыннан да нәрсә бу? Чыннан да Җиһангир язганмы моны? Ничә еллар буе? Җиһангир. Нинди хат булды ул, кызым?
Күңелсез хәбәр түгелме? Юк, теге Йылдыз кайчан йоклады дигән, Ай, кызым. Берәр хәл булганмы әллә? Юк, бер ни дә булмаган. Бер иптәштән бу хат. Мин хәзер кайтам, Борчылып тора күрмә тагын. Хәзер кайтам мин. Аяк астында ташу бызлар чытырдап кала. Ул арада боз асларыннан су чәчрәп китә. Ә Гөлзифа йөгерә дә йөгерә. Утлар һаман да яна. Сүнгәнче тизрәк барып җитәсе иде. Җиһангир. Юк, моңа ышану мөмкин түгел. Җиһангир. Тизрәк барып җитәсе иде. Белмәссең, бәлки бик авыр кичерәдер ул моны. Юатасы иде. Иң җылы сүзләр әйтәсе иде үзенә. Ничә еллар буе зур рух ярдәм итеп тору өчен иң олы рәхмәтләр белдерәсе иде. Шулай да бер туктап сулап алмыйча булмас. Булай сулар кысылып барып керү уңайсыз ич. Җиһангир. Гөлзифа бер агачка сөялде. Тукта. Нинди агачсың әле бу? Янкиш. Аларның янкысы. Менә Давытның истәлек итеп, пәке өче белән уеп язган хәрефләре дә исән. Г. Д. Нигә рәнҗетәсең агачны? Җәрәхәтләмә аны дип Гөлзифа Давытны ачуланган да иде бит. Г. Д. Инде бу хәрефләрне яшь кайры каплап киткән. Ләкин һаман да бар. Ай яктысында да айырмачык күренә. Ә алдагы тәрәзәләрдә һаман да ут яна иде бугай әле. Тәрәзәләр үзләре бирдән күренми. Ләкин өй түрендәге алка берле кайын бутакларында алтын су шәүлә уйный иде. Сез язучы Рафаэль Тухватуллинның «Йылдызым» дигән повесты буенча эшләнгән радио постановка тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Гөлзифа, Рәшидә Җиһаншина, Давыт, Вакил Закиров, Мөнир, Әсәр Шакир, Җиһангир, Ринат Таҗетдин, Халидә, Фатима Камалова, Асия, Нәҗибә Ихсани, Хәмдиев, Дилүс Ильясов, Йылдыз, Мәсгудә Хәйруллина, алып баручы Шәүкәт Биктимер, режиссеры Ләбиб Айтуганов. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.